Binаны ойлайбыз 1860 жылларда салына башлаган деп, менә бу кичкене бинасы аның беренче салынган. Алар аны терез бик күп мондан үчүндөр. Кибет мондай соңра кибет булган. Башта өйдү планлаштырган булган икән, әйтеп, кибет үчүн бул тамаша терез куймаслар дип, анда 2 терезе, 4, 6, 7, 8, 9, 10 терезе булган бу бер өйдө. Андан соң шушы кичкене бинага үстөп 2 этажын салганнар. Түбен сәрдәйптә жүргәннәр, андан соң яңа сәрдәйптә йөргәннәр, безнең авылны югары сәрдә, иске сәрдәйптә аталган. Һәм ул рус сәрдәсе дип әйтәбез аны халык телендә. Рус сәрдәсе авылында анда су тегермәне булган. Менә шу су тегермәнен салганнар 1860 елларны, аның стенасына кирпичтән прям ул даты куелган булган ясалып. Уллар әйтүенчә. Менә без аны шушы теорияны туры китереп әйтәбез. Скорее всего, суга ярамаган кирпичтен браковать итеп, булар сатып алган булырга тиеш ул вакытта. 23 елгы туган, 1823 елны туган абый салган бу йортны. Иң беренче мәктәптә укытучы Никифов Анна Григорьевна, математика укытучысы, бер елны мәктәпләр арасында конкурс ачалар һәм мәктәпләргә музейлар ачырга кушалар. Һәм мәктәптә ул безнең 2нче этажда бер бүлмә 4 тәрәзәле зур, иң зур бүлмәгә музей ачып җибәрә. Ул була где-то 88 еллар. Шуннан соң әкрен-әкрен безнең оптимизация бара-бара ул бинаны кирәк булды бушатырга һәм алар бу музейны 2нче этажга куйдылар. 2нче этажда үзенә генә торды башта. Аннары инде әкрен-әкрен бу бинаны Тулайым районда безнең отдел культурага Саубанова Рушания Киямовна килде. Менә белән берлектә безнең авылда музей ачарга уйладылар һәм 2003 елны менә шушы зданияны ремонтлап бетергәннән соң безнең авылда официальный вакытта ул как отдельный юрлицо буларак шушы туган якны өйрәнү музее иттереп һәм республикада бердәнбер керәшеннәргә бәйле музей ачылды. Ну аны 2010 елны юрлицоны бетерәләр һәм безне Питерәшнең туган якны өйрәнү музеена как филиал итеп кушалар. Питерәш туган якны өйрәнү музее безнең как бы специализация алып бара районда рус белән татарныкын, бездә инде күбрәк керәшен буенча бара инде. Экспонатлар алар халыктан әкрен килә, һәм әкрен сандык төпләреннән чыга, картая кешеләр аны соң ничектер бу белән югаласын белеп, әкрен алып киләләр. Менә без белән тәре алды дип әйтәбез. Тәре алды. Безнең почмакта бит иконалар тора. Иконасташ аларны без шушы каплыйлар тәраллар белән без аны кайчан килеп чыкканда әйтә алмыйбыз. Но скорее всего Советлар Союзы власты вакытында менә бу тәралны каплау туры килгәндер инде. Чөнки тәреләрне аларга кушканнар бит өйләрдән. Менә бу тәралны каплаганнар. Һәм аны әкрен киленнәр инде матур да булсын өчен чигә башлаганнар. Менә игътибар итсәгез чәчәкләр, парлы күгәрчен беренчедән тынычлык билгесе, икенчедән ул бәхетле семья билгесе. Чөнки моны киленнәр алып килә. Һәрбер килен безгә өйгә килгән вакытта обязательно әпиле торган аларның бирнеләре бар. Ул тәр алды. Ул өстәлгә скатер, хәзерне клёнка алып килә, скатер алып килә инде, түшәк инде, парлы мендәр. Аннан соң вакыт урын җире монда өйләрне киендерү дигән сабаган алдан ашагалар чилтәр үле хәзер инде. Бер ким дигәндә 10 сүлгү. Обязательно 10 сүлгү. Алар ипи тутырга безнең аннан соң загыста язылып шу сүлгү как яңа тормышка япасыз бастыралар иде инде. Аннан соң бездә кыяматлык дигән, кияү егете, аргыш дигән бездә терминнар бар. Аларны туйларда кыяматлык, кияү егете, аргыш туй алып баручылар бар. Кияү егете белән кыяматлык егет ягыннан, аргыш кыз ягыннан. Аларны обязательно билгеләп торсын өчен аларга сүлгү бәйлиләр. Диагонал буенча. Ул үч сүлгү сразу алар белән кайтып китә, үзләренә как гостинец буларак. Сабан туйга бер сүлгү обязательно бирелә. Турысынга чеккен сүлгү. Хәзер ул йолалар бармы сезнең белән? Саклана. Теге авылларда авылларда җегеткә кияүгә чыккан вакытта бу әле саклана. Шәһәрдән шәһәргә чыкканда ул тамаша түгел. Бездә православие алганчы тоже исемнәр төрки исемнәр бара. Ул менә татарларда әйтеп әйткәнегез булса, аларда әле тоже баштарак ничектер анда Айтуган, Дәүләт кил бирде, шундый икерәк төрле исемнәр бик яш очрый, аннан соң инде исламга кагылышлы исемнәр күбрәк китә. Менә ул бездә дә андай бер кабатлана. Менә безнең әни ягындагы бөтен туганга җырак сүзе кушыла. Җырак әби, җырак дәдәй, җырак бабай, җырак җиңгәй, менә шулай. Әти ягы үз бабай, үз әби. Әни ягын җырак әйтәләр. Җырак әйтә, аңлашуны өчен. Чөнки әби булса, аннан соң сорый башлар. Ничек, кайсы әбиң? Булай үз әбием, җырак әбием.
Тагын бите иратка тагын хатынның анасы таса тоже әби баба булашы. Мен шуңа аңлашлау. Үзе әби, жырак әби, тагын әби. Хатын кызларның баш кийими буенча хатын кызның статусын белгилерге була. Ул яшь кызмы, или ул яңа чыккан күйөөгө киленми, или инде ул анамы. Яшь кызлар чеш тулумун арттан бир генә тулумга үрүп йөриләр һәм ак калфак дигән баш кийим кияләр. Кайсы бер якларда чешне дә тагын чеш кап дигән тәңкәле каплауч белән каплыйлар. Алгы ягында ука чачак. Бу өстәмә бизәнү әйберсе буларак сатылган әлеге вакытта инде. Кыз бала кияүгә чыкканнан соң кабингә керә ул. Кабин венчание бит инде. Кабингә керә ул безнең шушы баш киеме белән. Кабиннән чыкканнан соң аның баш киемен салдыра. Һәм бездә баш бәйләтү юласы бар. Баш бәйләтү юласы вакытында хатын кызның прическасы үзгәрә. Шушы бер тулым сүтелә һәм бер тулымнан татар халкысы бит арттан үрәсе чәчне. Ә бездә чигәдән үрәләр. Чигәдән ике як чигәдән үрәләр чәч тулымын. Һәм бу ике калын яг артка килә башлый. Берсе бер яктан менә, икенчесе ике яктан менә. Һәм анда башта шуны тулымның шуна җип бәйлиләр, тасмалар. Һәм ике тулымны берсен биреп куйган. Башта монда түгәрәк барга килә. Һәм шушы түгәрәк үстеннән иң беренче кигезәләр мәләшлек. Мәләнчек дип әйтәләр. Волосник сүзеннән алынган ул. Күбрәк ул хезмәт итә баш киемнәрен майдан саклар өчен. Чөнки бездә баш киемен юганнар әчегән сөт суы белән аңа һәм каймак салып юганнар. Ул майлы булган чәч, майлы чәчне тарага җиңел һәм ул җыйнап тора. Элекке вакытта хатын-кыз атнага бер тараган чәчен. Бер тарап үргән атнага, аннан соң тагын бер атнан соң, я бер 3-4 көннән соң тагын бер тарап. Көн сайын тары чәч сүтеп, чәч интеп утырмаганнар. Шушы мәләнчеклек өстеннән инде килә сүрәкә. Сүрәкә ул шундый ике колакны каплый. Маңгайны каплый һәм чәч инде все мәләнчегесенә үзенең иреннән башка керәшеннәрдә чәчне бүтән ират күрергә тиеш түгел. Элек шулай булган. Менә шундый сүрәкә ул сарок өстенә дә ошаган инде, аннан соң тагын ничектер сүрәкә дип ничектер ана сүзенә дә шот әйтәр, но точно дип мин пока таба алмыйм, аңлатмасын. Менә ул шундый төрле металл кушып чигелгән өлешләрдән җыйганнар аны. Һәм сүрәкә килә. Сүрәкә киелгән хатын-кыз булса, бу инде кияүдә дигән сүз. Сүрәкәдән соң 9 ай буена шушы яңа чыккан киленнең башына түгәрәк яулык каплыйлар. Менә бу түгәрәк яулык безнең Мишәбуй керәшеннәрендә киң таралган, Балык бистәсе районында бар, Алабугада әзрәк бар, Мамадышта бар. Ә инде Менделеевский якларына киткән, анда инде мондый түгел бүтәнчә төрле. Төрле милләтләр белән яшәү нәтиҗәсендә күпмедер кием дә, стиль дә үзгәргән. Менә бу түгәрәк яулык үзе ул шакмак, шактый авыру. Просто түгәрәк сүзне аңлата, аның семьясы түгәрәк дигән сүз. Ягъни ир белән хатын бер түгәрәк дигән формада аңлата. Бу моны хатын-кыз урамга чыккан вакытта яшь килен обязательно 9 ай буена киеп йөри башына. 9 айдан соң салырга рөхсәт бар, чөнки 9 ай эчендә инде яшь киленнең статусы үзгәрергә тиеш, ул балага узып, бала табарга тиеш. Бала тапканнан соң шушы түгәрәк яулык салына, ну кайсы бер хатын гомер бит бала тапмаска мөмкин. Шуңа күрә 9 айдан соң салырга рөхсәт бирелә һәм башка ак яулык, ягъни олы яулык бәйләнә. Менә бу олы яулык. Мондый фабрика яулыкларга килгәнче яулык менә шундый формада була. Тар һәм узун, чөнки туку станогында моннан бүтән төрле әйбер ясап булмый. Менә бу шушы олы яулык, аны теккәннәр үзенчә иттереп, менә теккәч шундый формада була ул. Менә теккәч шундый формада була менә. Менә бу башның түбәсенә куела. Ә менә бу икесе алар ике чигә якта калалар. Ике чигәдә калалар. Шундый формада киелә, менә безнең хатошничек бәйләнеше инде белеп бетермибез. Менә шу аннан соң гомер буе шушы ак яулыкны бәйлиләр. Нинди айырмалар бар бездә тагын. Менә әйтеп бит татарлардан айырма буларак баш артыннан түгел бездә чигәдән бәйләнә тулымнар. Алъяпкысының канатлары юк бездә. Алъяпкыс бит әле ул каплар өчен ул күпмедер бюстгальтер ролендә үтәгән. Шуңа күрә аның өсте билдә түгел, менә буны өстәрәк. Безнең күлмәкләрнең ачык урыны алдан күкрәккә хәлче. Чөнки баланы имезергә любой вакытта кирәк булсын, күлмәк салмыйча киемне. Шуңа күрә аны каплар өчен алъяпкыс бәйләгәннәр. Һәм ул муенга менә. Бизәк инде бу руслардан алынган бизәк, алар гирлянда белән чигерә ятыр. Менә бу бер баштан башлана, икенче төрле дәвам итә. Исламда айырмалы буларак бездә кошлар, күбәләкләр чигергә ярый. Чигү технологиялары канва дип атала бу. Бездә тамбурлы чигү юк.
тамбурды чигүүнү билесиздер, наверное, үйрөтөрбөн. Мына бу көргөнүз барбы? Алып куштардын тиги жип бурлоо узор жасап чигиле. Мына бул мишерлерде бик күчтүү бул тамбурлы чигүү. Бізде ушу канва технологиясы и шумоо чигүү инде. Эң биринчи чигүүнө башлагандар мене көрөсүз, кара һәм кызыл түстөн. Бу кара менен кызыл түсү бу милли үзүнчөлүк түгүл, бу химия промышленностунун усуу дережеси. Эң биринчи кызыл һәм кара түскөнө таба алалар. Башка түстө соңура балыкка келет. Шуңа көрө биринчи чигүүлөр алгыл кара һәм кызыл менен бара. Эң биринчи тукулган сүлгүлөргө чиккендер. Андан соң күчелеринде экен сатып алган материяга көчүү, менен да тоже каш менен чигүү ишинди. Андан соң күчелер биздин инде шадра сүлгүбүз, шадра сүлгүгө күчө биздин чигүүлөр. Инде хәзер кириден яңадан шумага кайта башлады. Хәзер яхшы сыйфалы шадра сүлгү табып булмый. Авылыңызда чигүүчүлөр бармы? Бар әле. Мындай бир битен кайгысын бал итек дип сөйлөшөбүз, эми. Бу bizde bal итек түгел, ne bu? Ne bu? Ne? Üstüne koyulgan bir. Ул бай итек. Аны байлар гына коя алган. Çünkü менә элек карасагыз, элекке күлмәләрдә итекләр юк дополнительный. Яңаларда инде уже күрергә була бай итек. Беренчедән как саклау ролен башкара һәм икенчедән әзрәк кабартып, калнайтып, зурайтып, матурайтып җибәрә шулаймы? Элекке вакытта хатын кызны сайлаганда билдән түбән якның киңрәк, калнырак булган сайлаганнар, чөнки ул бала табырга җиңелрәк хатын кыздан алган. Нәселен дәвам итәр өчен иратлар подсознательный уровеньда менә бу шуны ихтият. Менә буны ясалмада дәрәҗәдә күпертү өчен менә шушындый җайламалар зәгүләп тапканнар. Муенса инде бездә менә шушындый тамакса дибез без аны. Тамакса ул елга мәрҗәннәреннән һәм тәнкә патша тәнкәсеннән җыела. Менә бу бер генә рәт ул ярларны аңлата. Байларда инде аларда зирәк рәте күбрәк була инде. İkişer, üçer bolam ki ya tenkeleri bulsa tenke bu sum diye anlataydı. Tenkeler bulsa bir ret, ana indi ikinci, üçüncü retlerin tiyinlerden çıkanlar. Benim bunda bileziklerde tozu tenke bizde. Mine iyi mine bu kız balanın kebin baldağı vinçacını persin. İratta tenke koyulmuyor, hatınızda tenke koyula. Bilezikler indi. Bilezikler mumdi fason Tatar halkında da bir kup. Просто tenkeli variantları yok alarda. Bize de tenke koyup yasağına tağın üstüme. Naşuşi Nikay Ivанович Ilminskiy bilen Vasiliy Timofeyev деген kişi bizge kereşinlerge maksus elif bayası. Mene o kitap. Mene anda bizning bitinde tatarça bulğaç tatar harflerin ulaqta Nikay Ivанович Ilminskiy bilmeyeli. Mene alar ö harfimden şunda şo yazalar. Nemine bula yazalar. Anın üstünde. U nemine bula yazalar. Bizning alfabetda mene U, Ö hem N mene necek yazılar. N hem G birge qoşulup. N bulup yazılanlar. F bizde kullanılmıyor, bizde bulmuyor. F harfin bizde almaştıralar P-ga gana. F mene ifratiz bütün süralar alma sözler. Fartuk, kaftan, şkaf, ştof, şabrika. Bizning tilde F harfine başlangan söz bulmuyor. Fil iken pil, fitne iken fitne, P bilen almaştıralar. H'ni K bilen almaştıralar. Xodoy tuğul Xodoy. C harfi yok indi. H harfi yok. Bizde H harfi eğer de sözün başında dursa, mesela her degen söz var mı? Bizde o çöp güne kala. Bizde şu anki er türlü, emmisi, hemmisi tuğul emmisi. Şulay sözler. Ilminskiy bizge güne tuğul. Kereşine tuğul marilarga, utmurtlarga, Чувашlarga da alfabet tüzü. Kirillisi negizinde. En birinci tırışalar garip alfabetten bu bik zor galim, bik köp tiller bile ol. Maksus tatarça yaxşırak öğrenir için Tatar bistesinden yurt alıp şunda Tatar arasında yaşay. Köpmedir ol Tatar bilen yaxşı aralaşa. Birinciden indanın missiyası buladı, как бы dini saklap kalı. Kreşine pravoslavda kaldırı bulagan missiyası. İkinciden gramatika öğretü. Kreşin meselesi ben Respublika'ya gelgen kişi bolsa, аны bizning Емельянов ismindagi Kreşin medeni o'zagining yetakchisi deb aytsang, Lyudmila Danilovna Belousova обязательно eng birinchi sardagi olib keladi. U bo'lmasa bilan Fransiyadan bizga Alain Vio degan kishi keldi. Andan so'ng Kreşin masalasi bilan kelgan qiziqsingan kishilar обязательно keladi. Masalan, Yaponiyaniki bizning Akira Sakira ismini qaysi men aytolmayman, to'g'ri endi ul bulduğanı baramızda. Andan so'ng Sebastian degan yigit постоянно bizning aybilar bo'yicha dissertatsiyalar yapadi endi. Anday kishilar var. Germaniyadan qaytgan kishilar bor, tuğan aranızda. Mana bu yil Tulu shaharidan qaytadi, ko'pdan Tulu bir qiz.
өзінің нәселдерін іздеп. Аннан соң шомен әкін қайталар, сұрыйлар. В том году я уже запад объехал за 5 дней. Это вот Камско-Усинский район, Верхнеуслонский, Дрожановский, Апасовский, Буинский. Ну, в общем, сделал круг, и сейчас с верхних визовых начал полную петлю вокруг всего Татарстана. А это 3000 километров по всем районам. Хочу все районы посетить, все города Татарстана. Я вот заехал, смотрю вот это место, спрашиваю у местного жителя, а где здесь музей крещан, да, правильно? Он сразу ответил, рассказал, позвал вот руководителя музея краеведа. Все так хорошо сложилось, мне нравится открытость крещан вообще. Я был в Альвидино недавно, там тоже люди пришли сразу встречать давай, там еще что-то. Мне нравится в целом вот этот регион, вот это место вдоль Мёши. Культура, обычаи, какая-то вот открытость, места эти. Здравствуй, здравствуй, Крестерда, здравствуй, Родина моя. Мы желали, но судьба в Крестерде жить не дала. Время тяжкое, волнение, что к чему, вот разберись. Всюду аресты, гонения, опасались за жизнь. Нас деревня уважала, говорил всегда отец. По стране молва бежала, богатеям всем конец. Без вины людей сажали, неспокойно на земле. Все законы нарушали, всюду смуты, быть беде. Не стал ждать отец гонения непонятных черных дней, бросил дом, амбар, строение, скрылся ночью поскорей. Прав ли был отец в те годы, поступив таким путем? Ради счастья и свободы все летело кувырком. Все неясно, непонятно, гибло, все горя огнем. Не вернуть те дни обратно, что творилось, не поймем. Все прошло, и все народы по-иному стали жить. Надо старые невзгоды поскорее позабыть. Будьте Господом прощены за ошибки и грехи. Счастья вам, народ крещеный, дорогие земляки. Здравствуй, здравствуй, Крестерда, сердцу близкая земля. В жизни очень не хватало, моя Родина, тебя.